أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله sallallahu aleyhi ve Allah Teala'nın kudretin ko'rsatuvchi misollar. Shunday duo bor, Muhammad Peygamber sallallohu alayhi aytgan: "Ya Alloh, durustlikda men senga foydasiz ilmdan, sening buyukligidan qo'rqmishi yurakdan, to'ymovchi nafsdan ham qabul bo'lmovchi duodan siylam" degan. Bu hadisni Tirmizi ham Nasai keltiradi. Şu hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytgan: "Foydasiz ilmdan senga siyinam." Бар файдалы гылым, бар файдасыз гылым. Файдасыз гылым, который кешегә зыян китерә торган гылым, или вообще файда китерми торган гылым. Файдалы гылым иң бөек гылым бу санала Аллаһ Тәгалә турында гылым. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фа'лам анна ла илаха илляллаһ вастагфир ли занбик ва лил муъминина вал муъминат валлаһу я'ламу мутaqallabakum ва масвaakum." Belki dürsəkdə ondan başqa ғибадət qılara layiqli zat yox, həm mümin erlər, həm xatınlar üçün Allah'tan ғafur etini sorar. Şu ayətdə Allah Teala aytə bildiyi, Allah Teala'dan başqa бүтән ilah yox. Aytəbəs Allah Subhanahu Teala Allah Teala bir. Аның тиңе юк. Бер үзе генә. И ул бүленә. Аллаһ та бер дигәндә бүленә 3-кә. Беренчесе Аллаһ Таала бер, ул безнең Раббыбыз. Раббыбыз дип әйтәбез. Ягъни Аллаһ Таала безнең Раббыбыз, я Раббым дип әйтәбез. Икенчесе ул безнең илаһыбыз, илаһ. Anlatam hazır nəsə ol. Həm üçüncüsü Allah Teala'nın isimləri var, 99 isim sıfatı. Allah Teala 90 isim sıfatı var. Onlarına xas. Allah'a xas uşaq 99 isim sıfatı. Selamünaleyküm. Biz aytamiz Allah Teala bizim Rabbimiz deyimiz. Bunun işinə nəsə kirə? Ул безнең Раббыбыз дигәндә беренчесе монда керә, ул барлыкка китерүче. Барлыкка китерүче. Барлыкка китерүче. Икенчесе монда керә, үтерүче. Өченчесе монда керә, терелтүче. Дүртенчесе монда контрольда тотучы. Контроль. Күп алар һәм башка. Илаһка монда керә, Аллаһ Тәгалә үзенә генә табынырга ярый. То есть без әйтәбез: "Ла илаха илляллаһ". Ла илаха илляллаһ. Моның мәгънәсе Аллаһтан башка илаһ юк дигән сүз. Нәрсә ул илаһ? Илаһ дигән сүз ла илаха илляллаһ. Илаһ дигән сүз ул кемгә табыналар? Мәсәлән, христианнар табыналар Гайса пәйгамбәргә. Без әйтәбез юк, аңа табынмыйбыз. Мәсәлән, сынамнарга табынучылар бар. Putlарға табынучылар бар. Мәсәлән, Индияда, Кытайда буддизм дине бар, Буддаға табыналар. Без әйтәбез юк, аңар табынмыйбыз. Без Аллаһка гына табынабыз. Чөнки идолларга табыну, сынамнарга табыну файда юк. Бу кеше үзе уйлап чыгарды, үзе аны ясады, шуңар табына, ул фаның файдасы юк. Бу просто шайтан кешенең вәсвәсә кылып, кешене аңгырайтты шуның белән инде. Biz әйтәбез юк, biz Аллаһка табынабыз, biz чын илаһка Аллаһка гына табынабыз дибез. Һәм Аллаһ Тәгаләнең исемнәре бар, алар 99.
Мәсәлән, һәр нәрсәне күрүче, һәр нәрсәне ишетүче, һәр нәрсәне белүче, һәр нәрсәне контрольдә тотучы, үтерүче, терелтүче, бу Аллаһка гына хас. Шулай киләчәкне белүче Аллаһ ул үзе генә. Мәсәлән, кемдә кем әйтә икән, шундый күрәзәче киләчәкне белә дип, без Аллаһ Тәгаләнең исем сыйфатын шушы күрәзәчегә биргән булабыз. Ул вакытта булар ширк Аллаһка тиңдәш кылу, ул ярамый. Аллаһ Тәгаләнең исем сыйфатлары 99 аңар гына хас дигән. Менә Аллаһ Тәгаләнең исемнәре, сыйфатлары бар: баракат китерүче, үтерүче, терелтүче, контрольдә тотучан башка. Мөхәммәд пәйгамбәр сәлләмә әйтте, дөреслектә Аллаһның 99 исеме бар. Кемдә кем аларны санаса, җәннәткә керә. Менә Аллаһ Тәгаләнең 99 исеме бар. исеме. Йөзгә бер хәтле җитми дигән. Мөхәммәд пәйгамбәр сәлләмә әйтте, дөреслектә Аллаһның 99 исеме бар. Кемдә кем аларны санаса, җәннәткә керә. Әлеге хадисне аңлатучы галимнәр әйтүенчә, кемдә кем аларны санаса дигән гыйбарә бары тик мәгънәсен төшенмичә генә укып чыгуны аңлатмый. Ул үз эченә түбәндәгеләрне ала. То есть, беренчесе ятлау кирәк. Ятлау. Икенчесе мәгънәләрен өйрәнү. Ләрен өйрәнү. Мәгънәләрен өйрәнү. Өченчесе ул исемнәр нигезендә гамәл кылу. Өченчесе гамәл кылу. Дүртенчесе кулланып дуга кылу. Аларны кулланып дуга кылу. Менә шушы 4 шарты бар икән. Мөхәммәд пәйгамбәр сәлләмә әйтте, кем 99 исеме кеше санап чыкса да, иҗмакка керә ди. Беренчесе ятлау, икенчесе мәгънәләрен өйрәнү, өченчесе гамәл кылу, аннары аларны кулланып дуга кылу. Шулай булгач, җәннәткә керү өчен кеше Аллаһ Тәгаләнең 99 исеме белән шушы санап үтәлгән гамәлләрне кылырга тиеш була. Әгәр дә адәм баласы Аллаһ Тәгаләнең күркәм исем сыйфатларын, аның кудрәтен күрсәтүче галәмәтләрне өйрәнсә, анда Аллаһ Тәгаләгә карата гыйлем арта. Әгәр дә кешенең гыйлеме артса, аның иманы көчәя һәм ул хәерле гамәлләр кыла башлый. Кешеләрнең гөнаһ кылуының төп сәбәбе Аллаһ Тәгалә турында аз белүгә бәйле. Мәсәлән, Аллаһ Тәгаләнең шушы исемнәре белән гамәл кылу дигәндә. Ничек гамәл кылабыз? Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә күрүче. Ул бөтен нәрсәне күрә. Шуның белән без куркабыз гөнаһ кылырга. Мәсәлән, эшкә барабыз, колхозгамы һәм башкамы, шунда урларга куркабыз. Потому что Аллаһ күрә. Начальник күрми, милиция эләкмәде мәсәлән. Беркем күрмәде, но Аллаһ сине күрде. Шушы 99 исем сыйфатын куллану дигән сүз, менә мине Аллаһ күрә. Шуның өчен мин урларга куркам. Мине Аллаһ күрә, шуның өчен ялганламыйм. Менә Аллаһ Тәгаләнең исем сыйфатын гамәлдә куллану шулай була. Ягъни Аллаһ Тәгаләдән, то есть син сизәсең, что Аллаһ Тәгалә сине күрә. Син бер нәрсә эшли алмыйсың, бар кыямәт көндә аны өчен җавап бирәсең. Менә Аллаһ Тәгаләнең исемнәрен куллану шулай була. Аларны кулланып дуга кылу. Дуга кылганда нинди исемнәре бар? Аллаһ Тәгаләнең исеме, мәсәлән, безгә шифа кирәк икән. Аллаһ Тәгаләнең исеме бар, Аш-Шафи дигән исеме. Аш-Шафи.
Шушы исемен кулланабыз. Әйтәбез, я Шафи. То есть, я Шафи. Эй, шифа бирүче. Миңа шифа бир. То есть, Аллаһ Тәгаләдән дуа сораганда менә шушы исемен куллану киңәш ителә инде. 3 мәртәбә, я Шафи, миңа шифа бир, миңа шифа бир инде. И постоянно шуларны кабатлап бирсәң, бик күркәм була, бик яхшы була. Мәсәлән, Аллаһ Тәгаләнең исеме Әл-Гани дигән. Әл-Гани. Әл-Гани дигән сүз бой. Бой. Иң бой зат ул Аллаһ. Безгә бойлык бирелгән, бу Аллаһ Тәгалә үзенең өлешен биргән. Безгә тән биргән, бу тән дә безнеке түгел, безгә Аллаһ аны тән бирде. Җан бирде. Андары теге акыл бирде, шуның белән без кәсеп итәбез. Бойлык кирәк икән, без сорыйбыз, я Гани дип. Я Гани. Я бой, миңа бойлыгыннан өлешен чыгар дип мин. Яхшы эшкә урнашырга кирәкме? Акча кирәкме? Мал кирәкме? Менә шушы исемне кулланып, Аллаһтан дуа сорыйбыз. Ризык бирүче. Бар еще тагын Ар-Раззак дигән. Ар-Раззак. Дуа кылганда без дуа кылабыз, я Раззак. Раззак дигән сүз ризык бирүче. Ризык ул ашый торган ризык кына түгел. Монда ашый торган ризык та керә, монда синең бәхетең дә керә, монда синең сәламәтлек тә керә, йортың да керә, байлыгың да керә, малларың да керә, хатын да керә, балалар да керә. Кемгә хатын кирәкмәсәң, кемгә балалар кирәкме? Шушы исеме кулланырга була. Я Раззак дип, миңа үзенең ризыгыннан бир дип. Yani Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi kavatlıyım. Desek de Allah Teala'nın 99 ismi var. Kim de kim onlarını sonrasa cennetke kira diyen. Bu hadisin Bukhari kitirir. 99 ismi eytüp şihu birincisi yatlav. Onların mağnasını öğrenu. Gamal kulu. Onlarını kullanıp dua kulu. Daha bir kavatlıyım. Gamal kulu diyende Allah Teala her neseni göre, her neseni işite. Şunun bilen biz günah kılırga korkabız. Потому что Allah bizni göre, bizni işite. Ol kontrolda tuta bizni. Onlarını kullanıp dua kulu. Mesela şifa kerekin. Ya Şafi miğa şifa bir. Ya Razak miğa rizık bir. Ya Gani miğa boylık bir deyip. Hem başka mı şuşunday Allah Teala'nın isim sıfatlarını kullanı. Күп кеше исламда нәрсә фарыз, нәрсә харам икәнен яхшы белә, ләкин Аллаһ Тәгаләнең бийек зат булуын белми. Шуңа күрә дә алар Аллаһ Тәгаләдән курыкмыйча гынаһлы гамәлләрне эшли. Кешеләргә карата зулымлык кыла. Дисектә адәм баласы Аллаһ Тәгаләдән аның исем сыйфатларын, аның кудрәтен күрсәтүче дәлилләрне өйрәнсә генә курка башлый. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иннама яхшаллаһа мин гибадихил улама." Allah Teala'nın büyüklüğünden kulları arasından baratı galimler gına korka diyen Fatir suresi 28. ayet. Hazır İrenebes Allah Teala'nın zatı boyunca. Nindi Allah Teala büyük. Mesela alabız jir şarı. Alabız Кояшны. Менә шушы җир шары ул зур. Менә безнең өйдә карта бар. Картаны карасаң, анда теге вообще зур икән ул җир шары. Анда Америка бар, Африка бар, безнең Россия бар анда, Гренландия бар анда, Австралия бар, нәрсә генә юк анда. Любой җирдә, пожалуйста, ни кайда яшисең килә, шунда яшисең. Кеше шунда. Без монда яшибез, алхамдулилlah. Но кояш белән чагыштырсак, шушы җир шарын
ул кичкенә кала икән. Кояш, галимнар әйтәләр, 1 миллион 300 мең 1 миллион 300 мең тапкыр кояш зуррак җирдән. Шушы кояшка 1 миллион 300 мең җир шары сыя икән. Нинди кояш зур. Кояш ул йолдыз. Әле бу кояш белән җирне генә чагыштырабыз без. Кояшның нуры, кояш бездән 150 миллион километр дип беләм мин. 150 миллион километр. Кояшның нуры 8 минутта, ничәдер секундта безгә хәтле килеп җитә. Нәрсәнең тизлеге? Яктылыкның тизлеге 300 мең километр бер секундка. Һәм галимнар әйтәләр, шушы тизлек белән кояштан соң беренче йолдызга очарга кирәк ничәдер ел. Кадәр ишеттем 4 елмы, кадәр ишеттем 80 елмы, әйтә алмыйм точно. Мин моңгу ялгышырга. То есть ничәдер ел. То есть менә кояштан соң бар йолдыз, беренче йолдыз. Йолдызлар бит инде алар зур, кояштан да зурак. Менә шушындый кояштан соң беренче йолдызга очарга кирәк шушындый тизлек белән 300 мең километр секундка бу яктылыкның тизлеге. Ничәдер ел, 4 елмы анда, ничәдер тагын күбрәк елмы, белмим, әйтә алмыйм точно. Но галәм зур инде, галәм зур. Шулай ук бер дискада тыңлаганым бар. Бу инде теге дөньяви галимнар әйтәләр дип анда теге шушы дискада сөйли инде. Бер проповедник дип әйтәбез инде Турциядан. Харун Яхья караган күптән инде караган, бер 20 ел үтмикән. Ел анда ул сөйли, то что менә бу безнең күк бар бит әле. Шушы күктә галактиклар бар. Әйтәләр ди 300 миллиард галактик бар. Галактик. Һәр галактикта 300 миллиард йолдыз. Һәр галактикта 300 миллиард йолдыз. Ну, моны тик Аллаһ кына белә инде. Алар шул дискадан гына әйтәм инде. Ул дөресме, юкмы әйтә алмыйм. Ну, күп инде. Күп. Шунда әйтелгән 300 миллиард галактик бар, һәр галактикта 300 миллиард йолдыз. Менә монда безнең күзгә күренә торган ул беренче галактик, анда 300 миллиард йолдыз. Шулай галимнар әйтәләр дип кадәр ишеттем мин. То что күктә йолдызлар күбрәк, чем дөньяда ком бөртекләренә караганда. Менә машина алып килә бит әле, 10 тонна, мәсәлән. Ничә бөртек анда бар? Сана бетереп булмый. Бөтен дөнья күләменнән алса, бөтен ком бөртекләрен сана бетереп булмый, бөтенләй. Күктә йолдызлар күбрәк. Менә шундый галәм зур. Яра, бу кеше сүзе инде. Һәр кайтабыз Аллаһның сүзенә, һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сүзенә. Нәрсә дип әйтә галәм турында. Тәбәрәк сүрәсендә без аны еш укыйбыз. Кеше вафат булгач та. Шушы Тәбәрәк сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә, 7 кат күк бар ди. 7 күк. Мәсәлән, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Бу Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, 7 күк бар ди. Анда Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтә, һәр күк арасында ди, менә икенче күк. 500 ел ди. То есть 2 күк арасы 500 ел расстояние ди. Но нинди анда килми инде. Нинди расстояние анда, нинди тизлек белән бару анда әйтелмәгән. Анда Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйтте, беренче күк ди, икенче күк белән чагыштырсак ди. Беренче күк ул 300 миллиард галактик, 300 миллиард йолдызлар белән инде. Менә әйттек бит инде. Менә бу беренче күк әле. Менә бу беренче күк. Аннан соң икенче күк.
Birinchi күк шул хәтле кечкенә, икенче күк белән чагыштырганда, бармакка балдак йөзек киярбез бит әле. Ул беренче күк. Ә икенче күк ул пустыня. То есть, мәсәлән, 10 километр биеклектә без очсак самолетта, шушы кечкенә генә бер бармакка кия торган йөзекне шүлгә атсак, менә шушындый кечкенә, ә шүл нинди зур. Менә бу икенче күк була инде шүл, дип әйтәбез. Бу акылга сыймый торган әйберләр, безнең акылга сыймый бу әйбер. Башкасы ишмәй. Аннары Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, өченче күк дие, тоже шундый масштаб. Икенче күк ул бармакка кия торган йөзек, өченче күк ул пустыня инде. И так далее. Менә шулай, теге дүртенче күк инде нак шулай ук, өченче күк, дүртенче күк белән как бармакка кигән торган теге шүлдән чагыштырган кебек, китә җиденче күккә хәтле. Бөтә 7 кат күк Аллаһ Тәгалә бер кулына сыя. Аннан соң башлана Аль-Курси. Аль-Курси. Аль-Курси Аллаһ Тәгаләнең курсие. Аятул Курси укыйбыз без. Күк шаны белә. Анда Аллаһ Тәгалә әйтә, курсиху самавати вал ард. Аның курсиеде күкләрне һәм җирне чолгап алган ди. Курси дигән сүз турыдан туры арапча тәрҗемә ителә урындык. То есть араб белән сөйләшсәгез, урындык дип әйтсәгез, ул курси була. Аль-Курси. Либо ул мәсәлән кресло. Монда мана килә тахт дип. То есть трон. Но Аллаһ Тәгаләнең тагын бер трон бар әле. Бу гына түгел. Аллаһ Тәгаләнең аяклары подножие трона дип атала, Аль-Курси. Именно бу 7 кат күк Аль-Курси белән чагыштырсаң, менә полностью 7 кат күк. Бу бер йөзек Аль-Курси шүл. Менә шулай масштаб китә. Аннан соң башлана су, урысча әйткән небесный океан дип инде. Судан өстен Аллаһ Тәгаләнең Аль-Гарш дип атала. Аль-Гарш уже тахт, трон. Тахт ул теге урындык белән чагыштырып бу беренчектә. Ул шамаган дип килә. Ул теге патшаларның тахты кебек түгел, шамаган бер нәрсәгә дә. Но тахт Аль-Гарш дип килә, тахт. Иң зур создание нәрсә Аллаһ Тәбаракка китерде Аль-Гарш, Аллаһ Тәгаләнең троны. Ул шушы нәрсәләрдән зурак, тоже теге бер балдак шүлдә аткан кебек кенә. И шушы Аль-Гаршны 8 фәрештә кыямәт көнендә алып килә. Аллаһ Тәгаләнең тахтын кыямәт көндә алып килер. Шушы фәрештәләрнең зурлыгы дип килә. Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаху алейһи әйтте. Шушы фәрештәләрнең зурлыгы. Тәпиләре җирдә булса, башы 7нче күктә. Нинди зур фәрештәләр бар Аллаһ Тәгаләнең. И шулай шушы фәрештәләрнең зурлыгын турында әйтеп, Пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте. Шушының фәрештәнең колагыннан ди, җилкәгә хәтле ди, кош 700 ел оча ди. 700 ел кош оча шушыннан аның колагына хәтле, шушы фәрештәнең. И выше самого трона Аллаһ Тәгалә үзе заты белән. И бөтенесе менә бу полностью Аллаһ Тәгаләнең безнең кулыбызга гәрчиш бер теге ничек кечкенә, Аллаһ Тәгалә каршында да бөтен нәрсә кечкенә. Менә безнең гәрчиш бер теге ничек кечкенә безнең каршыбызда. Аллаһ Тәгалә каршында да менә бөтен создание шундый кечкенә икән. Менә шушындый бик Аллаһка без табынабыз. Бу әйтте Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям. Аллаһ Тәгалә үзе заты белән үстә булса, но үзенең күрүе белән, үзенең ишетүе белән, үзенең контроле белән бөтен җирдә. Даже Коръәндә аят килә, мин сезгә якын дия, даже сезнең монда артерия караганда, менә монда шейна артерия бар бит, муен. Шуңа караганда да мин сезгә якынрак ди. Үзенең күрүе белән, үзенең ишетүе белән, үзенең контроле белән бөтен җирдә Аллаһ Тәгалә. Ул даже караңгы төнне, караңгыда, караңгы ташта,
Караңгы кырмысканы күрә. Тәпи тавышын ишетә. Аллаһ Тәгалә һәр кортны, һәр бөҗәкне белә. Потому что ул һәр кортны ул барка китерде. Һәр бөҗәкне ул баркага китерде. Һәр кырмысканы белә. Аллаһ Тәгалә. Менә Аллаһ Тәгалә шундый бик кудрәтле зат. И без намаз укыганда ул безне менә ничек безне күрәбез, менә как на ладошке ул безне күреп тора, шулай. Намаз укыганда Аллаһ Тәгалә безгә мөрә эндәшә. Намаз Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, Аль-Фатиханы укыганда. Алхамдулиллахи раббил галәмин дип әйткәч, моның мәгънәсе бөтен мактау Аллаһка, галәмнәрнең Раббысына дип әйтәбез икән, Аллаһ Тәгалә безгә җавап бирә икән. Минем кулым ди, ничек анда минем мактады дип әйтә. Ягъни намаз укыганда Аллаһ Тәгалә безгә әйтә, но без аны ишетмибез. И так далее. Андар ияка набуда ияка настан иhdina сирата мустақим дип әйткәч, безнең туры юлдан алып бар, Аллаһ Тәгалә әйтә, минем бәндәм нәрсә сорый ди, шуны бирәмен ди. Әмма без Аллаһ Тәгаләне бу дөньяда күрә алмыйбыз бер ничектә. Коръәндә аят килә, Муса пәйгамбәрләр бит инде Аллаһ белән сөйләшкәннәр кайберләр. Мәсәлән, Мухаммад саллаллаху турыдан сөйләшкән, Муса сөйләшкән турыдан, Адәм турыдан сөйләшкән. Башка пәйгамбәрләр турыдан сөйләшә алмаган инде. В основном пәйгамбәрләр фәрештә аркылы, то есть Аллаһ Тәгалә фәрештә аркылы пәйгамбәрләргә хәбәр әйткән инде. Ә кай вакытны турыдан әйткән, Мухаммад саллаллаху алейхи турыдан әйткән Мусага. Муса пәйгамбәр Аллаһтан сораган, үзеңне миңа күрсәт дип. Коръән аят килә. Аллаһ Тәгалә әйткән, ты не вынесешь моны ди, не устоишь на месте, то есть син моны түзә алмыйсың. Син мине беренчектә бу дөньяда күрә алмыйсың дигән инде. Ну барыбер Аллаһ Тәгалә үзенең бер нурын чыгарган, шушы нур тауга төшкән, тау как вдребезги вообще раскололся дип килә инде. Муса пәйгамбәр аны югалткан. Яннары аңа килгәч Аллаһтан гафу сораган инде. Ягъни бу дөньяда без Аллаһны күрә алмыйбыз. Ана көчле энергия чыга. Без даже кояшка карый алмыйбыз. Без даже сварочный аппаратка карый алмыйбыз, не то что Аллаһка. И поэтому безнең күзләребез, безнең тәнебез моны түзә алмый. Аллаһ Тәгаләне күрә алмыйбыз. Бу безнең шушы тән белән инде. Аллаһ Тәгаләне күрә алабыз кайчан? Кыямәт көндә һәм иҗмахта. Шунда гына күрә алабыз. Өметләнәбез иншаллах. Без шуның өчен тырышабыз. Шуның өчен Адәм баласы, галимнәр әйтәләр, 3 нәрсә арасында булырга тиеш ди. Беренчесе курку дип килә. Аллаһтан курку. Икенчесе өмет. Өченчесе мәхәббәт. Мәхәббәт иң зурысы. Безнең мәхәббәтебез, яратуыбыз Аллаһка иң күп булырга тиеш. Үзебезнең хатынга караганда да, әтиенә караганда да, балара караганда да. Чөнки шушы әтиене Аллаһ безгә бирде. Әтиенегә рәхмәтлек, рәхимлек салды балага. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху алейхи әйтте, әгәр дә Аллаһ Тәгалә ди, әтиенегә рәхимлек салмаган булса ди, балага ди, баланы ташлап китәр ди әтиенесе. Аллаһ Тәгалә рәхимлек салды, и баланы ярата әтиенесе. Бала белән сокланабыз, бала өчен кайгырабыз. Бу Аллаһ Тәгалә безгә шундый хис салды инде. Аллаһ Тәгаләне иң күп яратырга без тиеш. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху алейхи әйтте, иманның ләззәте бар ди. Иманның ләззәтен ди кеше татыр ди, кайчан аның 3 сыйфаты булыр ди. Беренчесе Аллаһны һәм аның илчесен күбрәк ярату ди, башка нәрсә караганда. Бу моны ярату җиңел түгел. Мин Аллаһны яратам дип кенә булмый. Намаз вакыты җитте, син эшне эшлисең. Кемне яратасың син? Эшнеме, дөньянымы, или Аллаһнымы? Намазны туктарга кирәк, тахарат аларга кирәк, намаз укырга кирәк. Менә уже син доказываешь, что син Аллаһны яратасың.
Это даже берсе мисал китерде. Мәсәлән, егет кыз белән йөри икән, егет доказывает, что он ярата, мәсәлән. Ресторанга алып бара, чәчәкләр бирә, артыннан йөри, мәсәлән, менә шулай итеп. То есть, үзен корбан итә. Без дә үзебезне корбан итсәк Аллаһка, менә без Аллаһны яраткан булабыз. Менә монда җомгага килү, эштән арынып, biz күрсәтәбез Аллаһка мәхәббәтне. Намазга килү, һәр намазга мәчеткә, biz күрсәтәбез Аллаһка мәхәббәтне. Ә мәхәббәт күрсәткән саен Аллаһ Тәгалә безне тагын да күбрәк ярата башлый. Тагын да күбрәк яраткан саен Аллаһ Тәгалә безне ике дөньяда да бәхетле итә. Чөнки дөнья Аллаһның кулында, кабер Аллаһның кулында, кыямәт көн Аллаһның кулында, иҗмах Аллаһның кулында, тамак та Аллаһның кулында. И поэтому, если хотим, чтобы Аллаһ безне яратсын, нужно үзебез мәхәббәттә тырышырга Аллаһны яратуда инде. Ураза тотабыз, мәсәлән. Тоже күрсәтә, без Аллаһны яратабыз дигән сүз. Без моны кем өчен тотабыз? Аллаһ ризалыгы өчен тотабыз. То есть, ашаудан тыелабыз, шүдән тыелабыз. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, Аллаһ Тәгалә әйтте ди. Изге гамәл өчен дә мин унан алып 700 хәтле сабын бирәмен ди. Иллә мәгәр уразадан башка ди. Уразада килә исключение икән. Моның әҗере күбрәк. Аллаһ Тәгалә әйтә, чөнки ул минем өчен аны тота ди. Ул үзенең ашавыны калдырды ди минем өчен ди. Үзенең эчүен калдырды ди. Су эчү, чәй эчү һәм башка минем өчен ди. Үзенең шәһвәтен калдырды ди минем өчен ди. Ягъни шушы хадистан аныбыз ураза ул тыелу була. Мәсәлән, ашаудан, эчүдән, якынны кылудан, тон атканны алып, кояш байыганчы хәтле Аллаһ ризалыгы өчен. Ягъни уразаны боза нәрсә? Ашау, эчү, якынны кылу, тон атканнан алып, кояш байыганчы хәтле уразаны боза. И без моны тыелабыз Аллаһ ризалыгы өчен. И шунча Аллаһ Тәгалә әйтә, мин сине ди айырым бүләклим ди, кем ураза тотучыны ди айырым бүләклим ди, кыямәт көндә. И даже ураза тоткан өчен фәрештәләр белмиләр күп савап язарга. Билгесез, аны Аллаһ кына белә. Мәсәлән, садака бирдең, уннан алып 700 хәтле, аннан да күбрәк савап язалар. О уразаны белмиләр язара, аны Аллаһ Тәгалә үзе. Просто язып куялар, ураза тотты ди, и все. Андары мәхәббәт, мәсәлән, садака бирәбез. Аллаһ ризалыгы өчен бирәбез икән, без күрсәтәбез Аллаһка мәхәббәтне. Аллаһ Тәгалә мәхәббәтне күрсәткәч, Аллаһ Тәгалә әйтә, аны өчен ай теге сабын бирәмен ди, уннан алып 700 һәм аннан да күбрәк ди кыямәт көндә. И шулай Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, садаканы мисалы ди. Ул орлык утырткан кебек ди. Шушы орлыктан 7 башак чыкты ди. Һәр башактан 100 орлык ди. Килеп чыга бер орлыктан 700 орлык килеп чыга. Коръәндә Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтә. Садака дигән сүз ул киң мәгънә. То есть без әйтәбез мәчеткә садака салу дип. Или мискин факирга садака бирү дип. Ул киң мәгънә килә. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху алейһи әйтте, син даже елмайсан ди кешегә. Ул садака языла ди. Үзенең хатынны яратып ди, даже аның авызына ризык салсан да ди. Ягъни уйнап мәсәлән инде. Ул да садака була ди. Ягъни любой Аллаһ ризалыгы өчен эшләнгән гамәл Аллаһ ризалыгы өчен ул садака языла. Андары курку белән өмет дигән. Өмет булмаса, кеше изге гамәл кыла алмый. Әгәр дә только куркуына булса. Или гел өмет кенә булса, кеше гунахка бата. Ничек? Мәсәлән, әгәр дә курку булмаса алабыз. Только өмет. Кеше әйтә, ярар инде, мин гунах кылсам, нәрсә була инде теге, Аллаһ та гафу итәр мине. Өмет бар. Но курку юк. Бу дөрес түгел. Ягъни галимнар әйтәләр, гунах кылыр алдыннан курку булсын ди. Әгәр дә мин моны эшләсәм, Аллаһ Тәгалә бит мине накажет. Или эшләмәсәм, мәсәлән, намаз укымасам, ураза тотмасам, бу курку килә. Өмет кайчан? Кайчан син гунах кылдың уже?
ул вакытта куркуның файдасы юк. Син уже кылдың аны. Монда килә өмет, Аллаһтан гафу сорыйсың. И әйтәсең, больше это не повторится дип Аллаһка сүз бирәсең инде. Менә бу өмет була. Шуның өчен кеше галимнар әйтәләр, шушы өч әйберне чагыштыралар кыш белән. Мәхәббәт ул кышның башы дип әйтәләр. Өмет ул канаты, курку ул икенче канаты. Представим, әгәрдә аның башы булмаса, кышның инде, ул шалмый, ул үлә. Мәхәббәт булмаса. Әйси представим, бер канаты булмаса, бер канат белән шалмый, ул мәтәләдә төшәдә, аны кыр хайваннар ашыйлар шунда. Ул һәлак була. Шушы галимнар әйтәләр, шушы өч әйбер булырга тиеш бергә дип. Аллаһтан куркуда булырга тиеш, Аллаһтан өметтә булырга тиеш, мәхәббәттә булырга тиеш. Өмет булырга тиеш, галимнар әйтәләр, күбрәк өлкән кешедә. Потому что өлкән кеше уже ул якыная кабергә күбрәк. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям үлгәндә ди, Аллаһ турында ди, яхшы уй белән үлегез ди. Потому что үлем алдыннан кеше төрлечә кеше үлә инде. Авыртырга да мөмкин, урыс телендә ятырга мөмкин. Ул анда шайтан вәсвәсә кылынча, Аллаһ та мине газаплый микән дип уйларга мөмкин инде. Аллаһ та газапламый, Аллаһ Тәгалә наоборот гөнаһларны чистарта. Хәзер уже тамамlayım inşallah. Мәсәлән, безнең дөньяда алу инде аерым тема сөйләргә, просто өстәгенә әйтеп куям. Кешеләргә төрле авырлыклар килә, төрле бәла-казалар килә. Ничек ул килә? Коръәндә моңар җавап килә. Галимнар әйтәләр, өч сәбәп буенча килә ди. Беренчесе, кемдә кем икәнен ачыклар өчен. Ул чыннан да Аллаһка ышана микән, юк микән дип. То есть, мәсәлән, кеше может Аллаһка табынырга рәхәт вакытында. Раз бәла каза килде, и может Аллаһка обидеться инде. Мин намаз укыйм, ә син мине шайтып газаплыйсың ди. Бу шайтан вәсвәсә китерә. Аллаһ та ачыклый. Әгәр дә ул обижаться итеп динне ташлый икән, бу чыннан да ихлас белән түгел. Бу инде былай гына өстәңнә йөри дигән сүз. Икенчесе гынаһлар сәбәпле. Өченчесе чист тарту. Гынаһлардан чист тарту. Коръәндә Аллаһ Тәгалә әйтә, бәла казаның сәбәбе дә сезнең кулларыгыз дип даже килә. Но без кешедә бәла каза күрде икән, әйтә алмыйбыз, ни сәбәпле аңар килде. Аны Аллаһ кына белә. Теге бер хәзрәт вагызда сөйли бит, теге әгәр дә бер кешегә бәла каза килсә, әйтә икән, сине гынаһлар өчен Аллаһ наказывать итә ди. Әгәр дә үзенә килсә ди, мине буздылар дип әйтә ди. Юк, беренче безгә бәла каза килде икән, без должны үзебез турында уйларга, гынаһлар сәбәпле килде дип, үзебез кеше турында түгел. Өченчесе чист тарта Аллаһ Тәгалә. Мәсәлән, кеше Аллаһка якын. Мәчеткә йөри, но гынаһлары бар. Намаз укымый или вакытында укымый или җәмәгать йөри һәм башка. Аллаһ Тәгалә бер бәла биреп җибәрә, чист тарту сәбәпле инде. Чтобы кеше анасын, гынаһасын танысын. Ничен? Потому что кабергә кергәч, анда газап арта. И может үлем дә бирегә авыр үлем. Шушы авыр үлем арткылыкта гынаһларны чистарта, и кабергә чиста булып чыга. И кабердә ләззәт, рәхәттә яшәячәк теге дөньяда инде. Киресенчә бар Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, самый яман кешегә ди Аллаһ Тәгалә дөньяда бәла казаларны бирмәскә дә может ди. Чтобы кыямәт көндә спална расплатиться итәр өчен инде. И поэтому теге без изгелек кылам дип, нишәп Аллаһ Тәгалә мине наказывать итә дип әйтергә немеем право. Пәйгамбәр Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям булды.
Уйлап карыйк, аның атасы уже үлде, туган чук. Ул уже дөньяга килде ятим булып. Аннары 6 яшьтә вообще әнисе үлде. Бөтенләй ятим калды. 2 ел буе 8 яшькә хәтле бабасында булды. Бабасы да үлде. 8 яшьтә вообще ятим калды. Аннары дядисына күчте инде. Аннары өйләнде, балалары туды. 4 баласын или 5 баласын үзе җирли. 4-5 баласымы алдан үлеп китәләр. Нинди сынау килә? Уйлап карыйк, бер баланы күмүдә нинди авыр сынау. Моңар 5 баланы күмә. Аннары ул үлгәннән соңгы баласы да ярты елдан соң үлеп китә. Дин өчен күпме тилмерә. Аны ул бәхетсез дигән сүз, ул иң бәхетле кеше булды дөньяда. Почему? Потому что ул Аллаһ Тәгаләнең ишесе. Аллаһ Тәгаләнең ишеләргә иң авыр сынау була. И поэтому бу дөнья ул сынау дөньясы, бу дөнья ул оҗмах түгел. Һәрбер кешегә төрле авырлыклар килергә может инде. Аллаһ Тәгалә безгә сабырлыклар бирсен. Инде субханаклаһ бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля антә, астагфирука ва атубу илейк.